Без бүген Чаллы шәһәренең 14-нче гимназиясына килдек һәм менә Зилә исемле кыз белән таныштык. Зилә, менә син үзең турында сөйләп кит әле, үзеңнең кызыксынуларың турында. Минем исемем Аглюль Низилә. Мин бу зур һәм якты гимназияның 7-нче Б сыйныфында укыйм. Мин һәр вакыт дәресләргә әзерләнеп киләм. Минем яраткан дәресләрем ул татар теле, рус теле һәм биология. Дәресләрдән соң мин 13-нче сәнгать мәктәбенә йөрим. Анда фортепиано белән кулланам. Бик нык яратам уйнарга, төрлечә пьесалар уйныйм. Һәм төрле бәйгеләрдә, ярышуларда беренче һәм икенче урыннар гына алам. Шулай ук гимназия укучылар советында торам. Ул үзеннән бик якты һәм кызыклы дөнья. Анда төрле ярышлар, бәйгеләр, акциялар була. Без гел хәрәкәттә. Менә син әйттең, фортепианода уйныйм дидең бит инде, әйме? Үзеңнең иң яратып уйнаган композицияңны атап кит әле. Минем иң яраткан композициям Рөстәм Яхинның җыр композициясе. Менә син бәйгеләрдә дә катнашам дисең бит инде. Иң исеңдә калган бәйге нинди булды икән синең шушы фортепиано буенча конкурс? Бәйге. Республиканың конкурсы бәйгесе иде ул. 7 нота дип аталган иде. Менә син бит инде бик күп кырлы кыз икәнсең, әле синең тагын хоббиларың да бардыр дип уйлыйм. Нинди хоббиларың Мин бар? бик нык яратам укырга, төрлечә китаплар, русча да, татарча да. Бәлки минем иң яраткан уку ул шигырьләр. Кайсы авторны күбрәк яратасың? Маяковский. Бәлки әле үзеңдә шигырьләр яза башларсың киләчәктә, кем белә. Менә син 7-нче сыйныфта укыйсың бит инде, алга таба нинди һөнәр сайлаячагың турында уйладыңмы әле? Уйладым. Кем буласың икән? Минем медицинскийга керергә кирәк. Медицина, табиб буласың килә, я. Бик яхшы һөнәр. Димәк, инде син фортепианоны хоббиңа итеп калдырасың инде, профессия дип сайламыйсың. Зилә, син әйтеп киттең бит инде, син мәктәп укучылар советында торасың икән. Әлеге укучылар советы нәрсә белән шөгыльләнә ул? Бик күп әйткән идем инде, бик күп акцияларда катнашалар. Мәсәлән, 9 майга без тәрзәләрне төрлечә Бизәдегез. төрлечә бизәдек. Ветераннарга хат яздык һәм конкурсларда, төрле конкурсларга рәсемнәр ясадык. Шул. Мәктәпне бизәдек. Тагын бер сораум барлыкка килде әле, менә хәзаклама бит инде безнең җәй җитә, әйме? Җәйге каникулны ничек итеп үткәрергә планлаштырасың син? Җәйге каникулда июнь айында мин мәктәпкә лагерьга йөрим. Мәктәпнең лагерендә вожатый булачакмын. Аннары әбигә кайтып, әбигә булачакмын. Шул. Ярый. Бик зур рәхмәт, Зилә. Сау булыгыз.